Габдрахман Минский. Язның беренче көне. Кемдер тәрәзәгә чиртте. Әминә сискәнде. Ул бүген приемда булып киткән Хәтимә атлы хатынның зарына җавап эзләп, Йөрәк авырулары исемле китапны караштырып утыра иде. Шул чакта тәрәзәне чирттеләр. Кем булыр икән? Кем булсын? Берәр авырудыр әлбәттә. Әминә утырган җиреннән генә сорады. Кем ул? Мин дигән тонык тавыш ишетелде. Кем син? Әминә тәрәзәгә килде. Тәрәзә пәрдәсен күтәреп тышны карады. Караңгыда берәү басып тора шикелле. Танып кына булмый үзен. Ачыгыз әле, доктор. Таныш тавышка охшаган. Әминә барып ишекне ачты. Әминә керүчене таный алмый торды. Егет моны сизде булса кирәк. Үзенең кем булуын әйтте. Мин теге Рифгать булам инде. Хәтерлисездер? Разъезда. Яна кем икәнсез? Әйе, Рифгать шул сез. Әминә иске танышын очраткандагыча ачылып китте. Әминәнең яктырып киткән чырайын күрү Рифгатьнең дә күңелен күтәрде. Кайдан килүең? Ничек булай? Әйдә уз, менә монда. Рифгать кулындагы төенчеген бусага кырыена куйды да урындыкка утырды. Казаннан, туры шуннан кайтуым. Әминә елмайды. Кайтыш икән алайса. Рифгать теге чакта разъездагы сөйләшүне хәтерләүдән уялып, аяк очларына төбәлде. Дөресен әйтим, егет. Кайтырсың төсле булган иде миңа. Күңелем шулай сизгән иде. Рифгать бу сүзләргә ышанырга, ышанмаска да белмичә күтәрелеп аңа карады. Нигә гаҗәпләндең? Сез бигрәк инде. Нәрсә бигрәк? Минем турда уйлавыгызны әйтәм. Уйлау түгел, хәтта сөйләдек тә. Рифгать бердән сагайды. Егетне куркытканы да шул. Әйе, сөйләдек. Кайда диген? Клубта, зал тулы халык алдында. Рифгать бер агарды, бер кызарды. Борчылма, диде Әминә, аның хәзерге кичерешен күреп. Яманлап сөйләү булмады. Бер сәбәпсез китмәгәндер, диделәр. Сәбәпсез инде анысы, диде Рифгать ачынып. Ярый, узган эшкә кар яуган. Кайтуың әйбәт булган. Кайттым, доктор. Казанда эшләр галәмәт анда. Комсомолда, комсомол булмаганы да, барысы да ширәм җирләргә җыена. Мин барып төшкән көнне Муса Җәлил театрында яшьләр җыелышы икән. Билет таптым да кердем бер вакыт. Беренче керүем. Әй, театры. Исем китте. Шуннан җыелыш башланды бер вакыт. Җыелышны ачучы иптәшләр, авылларга, ширәм җирләргә китүчеләрнең җыелышын ачык дип белдерәм дигәч, үземнең нинди җыелышка килеп эләгүемне аңлап алдым. Ярый, утырам бер вакыт тыңлап. Сөйлиләр. Әллә ничек шунда бик уңайсыз булып китте миңа. Ялгыш ләктем дә баса мин бу җыелышка дип уйлыйм ишемнән. Турып чыгып китәр идең. Ярамый. Көлкегә калуың бар. Ярый, утырам бер вакыт ахырын көтеп. Егетләр сөйли генә, ут чәчәләр. Кызлар да менә сүзне профессор Камалиевка бирделәр. Китте бу түзеп гыйбрәтле хәлләрне, ягъни ничек фән дөньясына килүен, аңарчы ничек итеп атсыз җирсез фәкыйрь авыл тормышыннан качып калага килүен, патша заманында була бу эш. Башта грузчик булып йөк ташуын, аннары солдатка алынгач, фронтларда сугышуын, революция булгач, комсомолны оештыруда катнашуын. Әйтәм, ич тыңлар булсаң, үзе бер роман китабы инде. Профессор бу хәзер. Түшендә орден, медаль, депутат значогында кадаган. Верховный Советныкы. Өстендә әйбәт костюм. Белә дә инде фәнне. Тагын берничә елдан нәрсәләр буласын, коммунизмда ничек яшисебезне сөйләде дә бирде. Әйтерсең, шуннан кайтып кына төшкән. Үзем тыңлыйм, үзем ишемнән генә куанып утырам. Тыңлаган саен күңел күтәрелә, дәрт ташый. Куаныч эшкә сыймый.
дөрес эшләгәнмен икән авылдан китеп, мин әйтәм. Мин дә Камалиев абый кебек булам дигән уйлар килә башыма бер вакыт. Ул бит әнә элекке авыр заманнарда шуңа иреш алган. Хәзер безнең заманда барлык капкалар ачык синең өчен. Аннары бит әле минем 10 класс белем дә бар. Булды гына. Ну вакытлы ычкынганмын да соң авылдан димешемнән. Шуннан соң Камалиев абый минем ашкынып утырганны белгән төсле сүзен түгәрәкли башлады. Шундый авыр, михнәтле заманнарны да күреп үстек без ди бу. Миллионнарча атсыз, җирсез крестьян балалары арасыннан минем кебек уку бәхетенә тап килгәннәре бөтен Россияга берәмләп булгандыр ди. Революция булмаса ди, профессор исемен алуны төштә дә күрмәс идек ди. Мин узган өчен бер дә үкенмим ди. Чөнки ди, бүгенгесе көннең бәхетле яшьләрен күрәм дә, шатлыгым эчкә сыймый ди. Дөнья хәзер сезнеке ди. Сез авылда да, шәһәрдә дә коммунизм төзүчеләр булып үсәсез ди. Безнең яшьлегебездәге кебек бәхет кошын эзләп, авылларын ташлап китүчеләрне күрмәссең бүген ди. Күрсәң дә, берәр аңсызы я инде хезмәт сөймәгәне генә булуы мөмкин. Андый җил куарлар да бар әле бездә ди бу. Шуннан соң ни сөйләгәндер белмим. Бары шуны хәтерлим. Кемдер башыма тындыргандай булды. Тәннәрем чимердәп китте. Башым әйләнде. Әнә, шул ишеләрнең берсе дип миңа төртеп күрсәтәләр төсле. Залдагылар көлә-көлә миңа карыйлар төсле. Әйтәм ич, барысы асты өскә әйләнде минем хәзер. Тик бер вакыт шапылдап кул чабу тавышына гына исемә килдем. Шуннан соң инде минем хәлне үзегез беләсез. Шыпырт кына театрдан тайдым. Нишләргә хәзер миңа? Тегеләй дә уйлыйм, булай да уйлыйм. Башта райкомолга барып теләгемне сөйләү уем бар иде. Очты хәзер ул уй. Кыскасы, ул көнне колхозчылар йортына кереп кунып чыктым. Икенче көнне базар, магазин тирәләрен әйләнеп йөрдем. Эшсез йөрү дә бик күңелле түгел икән. Ансын сөйләп тормыйм инде. Айга якын вакыт узгач, колхозчылар йортындагы абзый чакырып алды мине конторга. Әйтте: "Энекәш, бездә алай эшләмичә яшәү рөхсәт ителми. Менә паспортың бар, үз урыныңны тап", ди бу миңа. Хәл читенләште хәзер минем. Кимә кумда. Уйладым да, акча бетмәс борын кайтып калу яхшырак булыр дидем дә, кайттым да киттем. Авылга җиткәч, элек сезне күрергә булдым. Ничек соң, доктор апа? Бик кыздырмаслар микән? Әминә Рифкатьнең кыздырмаслармы сүзен аңламыйчарак торды. Ну, мин әйтәм, җыелышка куеп тикшермәсләр микән? Түзәсең инде. Түзүдән курыкмыйм ла мин. Выговор шәпәп куймагайлары. Анысы җыелыш эше инде. Шулай инде анысы. Тик менә выговор күтәреп йөрүдә шәп эш түгел ул безнең заманда. Әйбәт эшләгән кешегә выговор нәрсә ул? Эшләвен эшләр идек. Вакытлы кайттың. Мадрид яшьләр бригадасы йыштыра. Шуңа керсин. Алмас. Алыр. Мин дә әйтермен. Доктор апа, әллә мин әйтәм, берәр справка сызгалап бирәсезме? Справка? Ну менә, дискет, мин авыру, нервный система шәптән түгел дип. Анысы нигә? Кызгана төшәрләр иде. Кызгансалар, гафу да итәрләр. Әминә түзә алмыйча көлеп җибәрде. Эх, Рифкать, выговор өчен борчылуың әйбәт анысы. Нәрсәсе әйбәт? Әйбәт шул. Йөрәккә якын аласың дигән сүз. Менә ялган справка белән Рифкать ашыгып урыныннан торды. Ярый, бетте. Хәзер бар кайт. Әйбәтләп ял ит. Иртәгә сөйләшербез. Кайтыйм шул. Мин бит, доктор апа, караңгы төшкәнне көтеп авылга кермәй яттым. Ни өчен? Уялдым дип әйтергә уялып, Рифкать шулай баскан хәлендә сүзсез торды. Якында, үздә, иртәнге чык тамчысыдай саф та булып күренде минәгә бу качак шушы минутларда. Ташлытау урамнары чатларында бик кызыклы белдерүләр күренде.
Бу белдерүне укыган кешеләр врач Әминә Саттарованың кешенең матурлыгы турында сөйләячәк докладына карата төрле фикер йөрттеләр. Кайбер шук теллеләр яңа докторның кешене матурлый торган даруы бар имеш хәбәрен тараткач, авылның ямсезе, матуры барысы да теге бер җырдагыча матурлык өләшкән чакта алдан йөгердең мәллә дигәндәй клубка ашыктылар. Әминә докладын бик җентекләп әзерләде. Барлык буш сәгатьләрен шуңа бирде. Күп кенә әдәбият укыды. Һәм менә көткән көн килеп тә җитте. Нәкъ шул көнне, әйтерсең Юрий көткән төсле, пунктта эш тиз генә бетмәде. Килүчеләр üzелмәде. Әминәнең доклады әзер. Хәтта калын дәфтәргә күчереп тә язылган. Ул аны җыелыш алдыннан ялгызы бикләнеп, сөйләгәндәгечә итеп укып карамакчы иде. Ләкин эш артыннан эш килеп чыга торгач, вакытының узуын сизми дә калды. Соңгыра килүчеләр сирәгәеп, эш сәгатьләре бетүгә якынлашканда, пункт ишеге алдына җиңел машина килеп туктады. Бу район машинасы иде. Димәк, кем булса да берәрсе районнан килә. Кем булыр икән? Нәрсәгә килә ул? Әминә хатын кызга хас гадәт буенча тиз-тиз көзгегә карап үз башын рәтләде. Ишек ачылды. Шәрәф керде. Бу Әминә өчен шул хәтле көтмәгәнчә булды. Ул үз күзләренә ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Шәрәф ич бу. Әйе, Шәрәф. Йылмайып, күзләрендә шатлык ычкынландырып, Шәрәф басып тора һәм кулын суза. Я, исәнме, доктор иптәш? Кызның кулларын үз кулларына ала. Җибәрмичә тотып тора. Көтмәгән идеңме? Әминә Шәрәфне кая утыртырга, ничек сүз башларга белми. Башында чуалган уйларын бер ничек тә җыя алмый азаплана. Шәрәфнең килүе чынлап та барлык уйларын чуалтты аның. Көтмәгән идем дисең инде алайса, ә мин килдем менә. Ашкынып килдем. Шундый хаттан соң Шәрәф Әминәне шунда ук бүлде. Хатларны онытырга. Оныт син ул хатны, яме? Оныт ди. Әлбәттә онытырга кирәк. Ул бит үзе хатында Шәрәфкә ваклыклардан өстен була белү турында язды. Кем ялгышмас? Я, ярый. Хәзер бу турыда уйланыр чакмыни. Кайчан килдең? Әйберләрең кайда? Бүген көндез килеп төштем. Әйберләр гостиницада. Без икәү бит. Мин дә электротехник. Рентген китердек үзегезгә. Шулаймы? Шәп булган. Бер көн Ольга Андреевна әйткән иде шул. Район больницасына яңа рентген аппараты кайта дип. Әле мин сиңа бу турыда үзем хат язып, сине кызыктырмакчы да булган идем. Кара, бик тиз Ташлытау патриоткасына әйләнеп киткәнсең, диде Шәрәф. Һәм бүлмәне ишекле түрле атлап чыкты. Синең кабинет инде бу, ә? Әйе. Ә менә каршыда гына квартирам. Әминә сәгатенә карады. Хәзер эш бетәргә бик аз калган. Аннары мин сиңа квартирамны күрсәтермен. Квартира? Лачушкадыр әле. Вакытлыча гына ул, Шәрәф. Миңа аны бик әйбәтләп җыештырып бирделәр. Ышар әле, менә күрерсең. Сомневаюсь. А ты не сомневайся. Мин бу дырада бер көндә тора алмас идем. Әминә кычкырып көлде. Башта миңа да шулай күренгән иде. Ә аннары, беләсеңме, Шәрәф, миңа бик якын хәзер бу бүлмә. Бик якын. Менә үзең дә күрерсең. Сиңа да шулай булыр әле. Шәрәф елмайды. Белмим. Килгәнсең ич. Мин сиңа әйтмәдем әле. Мин бит командировкага дип килдем. Район больницасына рентген аппаратын куеп кайтырга җибәрделәр. Аннары сине дә күрәсе килде. Долг дружбы дигән нәрсә дә бар бит әле. Ну, бу турыда без соңыннан сөйләшербез. Миндә яңа вариантлар туды. Әминәнең чырае кинәт үзгәрде. Алайса командировка икән. Дөресен әйтсәм, бер сылтау инде. Сине күрергә теләп килдем мин, Әминә. Әминә елмайды. Шуңа ахрысы күзеңә башка бер нәрсә дә күренми. Синнән башка минем өчен тагы нәрсә бар.
Минем теләкләрем, хезмәтем, эшем, ашкынуларым, хотя бы менә шушы син әйткән дыйрадагы көннәрем, куанычларым. О, китте тезеп, философия. Беләсеңме, Әминә? Мин бит барысын да күрәм. Барысын да. Синең ничек эшләвеңне дә, нинди шартларда яшәвеңне дә. Әйтәм ич, барысын да. Шуны күреп килдем дә бит мин. Әгәр инде дөресен әйтсәм, мин сине күрергә генә түгел, алырга дип тә килдем. Алырга? Ничек аңларга моны? Курыкма зинһар. Алырга дигәч тә, бөтенләй алып китәргә түгел, әлбәттә. Аңа иртәрәк. Алырга диюем, мин гостиницада бик әйбәт ужинга заказ биреп килдем. Әйдә, киен. Барысы турында да шунда сөйләшербез. И вечер проведем. Минем бүген клубта докладым. Доклад? Рак һәм аңа каршы ничек көрәшергә? Шулаймы? Түгел. Бөтенләй башка темага. Интересно. Әгәр интересно дисең икән, кал, тыңларсың. Ужин? Ужин качмас. Сыңыннан кайтып ашарсың. Ни өчен? Ашарсың. Нигә? Ашарбыз түгел. Күз күрер әле. Әгәр шулай дисең икән, ул чагында мин шоферга әйтәм. Хәзер кайтсын да соңрак килсен. Сәгать 10-ларга килсә буламы? Килсен. Шәрәф ишек төбендә көтеп торган шоферга әйтү өчен чыгып китте. Клуб залында алма төшәрлектә урын калмаган. Күрше Каенлы, Субаш авылы комсомоллары да килгәннәр. Алгы ике рәтне РТС механизаторлары биләгән. Шул ук рәттә Шәрәф тә утыра. Зал йотылып тыңлаганга, Әминәнең тавышы ишек алдында өелешеп басып торучыларга да ачык ишетелә. Безне матурлаучы, башкалар күз алдында матур ясаучы сыйфатлар бик күп. Игътибар итегез. Мин әйберләр димим, сыйфатлар дим. Чөнки безне матурлый торган әйберләр дә күп дөньяда. Мәсәлән, зәвык белән тегелгән костюм, һәм шуны пөхтә итеп кия белү, затлы галстук, чама белән үстерелгән чәч, хатын-кызда булса прическа, каш карасы, пудра, ирен помадасы, иннек, сөрмә. Күреп торам. Кайберәүләр елмая да башлады. Ләкин булары да кирәк аның безгә. Менә тыштан бар җирең матур булып та, эчтән корт төшкән алмадай чирек булсаң. Халыкта әйткәнчә, тыштан ялтырап, эчтән калтыраучылар да бар бит әле бездә. Андыйлар хезмәт сөймичә, үзләре ашыйсы икмәкне дә таба алмыйча кеше кулына карап яшәргә яраталар. Үзләрен җәмгыятьтән өстен куялар. Һәм мондый өстенлек башкаларны кимсетүдән тора дип уйлыйлар. Әйтегез инде алайса, шундыйларны матур кешеләр рәтеннән санап буламы? Бу әйткәннәрем коры сүз булып калмасын өчен, мин сезгә тормыштагы бер хәлне сөйләмәкче булам, иптәшләр. Бу хәлне сезгә сөйләвемнең тагын шундый ягы да бар. Күптән түгел мин бер иптәш кызымнан хат алдым. Ул үзенең хатында хәзер мин сезгә сөйләячәк хәлләр турында фикеремне белергә тели. Мин, иптәшләр, ялгызым гына моны эшли алмадым. Сезнең фикерегезне дә беләсем килде. Эш менә булай була. Кыз бер егет белән дуслаша. Икесе дә бер институтны тәмамлыйлар. Кыз авылга эшкә китә, егет шәһәрдә кала. Ул үзенең шәһәрдә калуын шул хәтле оста оештыра, авылга китүче кыз хәтта аны кызганып та куя. Егет бик теләп китәр иде дә, җибәрмиләр икән. Янәсе, син шәһәр өчен бик кирәкле кеше. Дөрес, тормышта шуның ише хәлләрдә була. Берәү авыл өчен, икенче берәү шәһәр өчен кирәк. Ләкин бу егет күзгә карап алды. Шундый зур дәүләт мәсьәләсендә дус кызын гына түгел, башкаларны да алды. Кыз моны сизми. Билгеле инде, сизмәгәч шәһәрдә ялгыз калган егете, аның элеккедәй бердән бер якыны, дусты булып йөрәгендә саклана. Арткы рәттән реплика ишетелде. Сез моны белгәч, нишләп аңа язмыйсыз? Ашыкмагыз, иптәшләр.
Хәзер анысына да килеп җитәрбез. Әгәр залдагыларның берсе шушы минутларда әнә икенче рәттә механизаторлар белән янәшә утырган, бик пөхтә киенгән матур егетнең йөзенә күз салыр булса, әледән-әле йөзендә чагылган үзгәрешләрне күреп хәйран калыр иде. Әмма һәркемнең күзе сәхнәдә хәзер. Барысының игътибары докторның докладында. Хәзер мин сезгә, иптәшләр, әлеге кызның беренче хезмәт шатлыгын уртаклашырга теләп язган хатына каршы дус егетенең җавабыннан бер өзек укып күрсәтмәкче булам. Син анда үз уйларың астында ялгызың күмелеп калгансың. Сиңа аларны кемгә булса да сөйләргә кирәк. Ләкин үзең беләсең, андый югары материя турындагы фикерләрне кем эләкте, шуңа сөйләп булмый. Интеллект среда кирәк. Әлбәттә, сиңа бик ошаган Ташлытауда әйбәт кешеләр яшәүе дә мөмкин. Мин моны шик астына аласым килми, чөнки аларның тормыш кайгылары, ферма каралтылары да, колхоз басулары һәм авыр хезмәттән биртелеп кайтып егыла торган тәбәнәк түшәмле, тукма чисе аңкыган өй. Менә син әгәр миңа язган хатыңны аларга укысаң, әлбәттә инде алар минем кебек хатыңны начар спектакльгә тиңләп квалификацияле рецензия бирә алмаслар. Сине реаль тормыштан ерак торган хыял фәрештәсе итеп караячаклар. Әминә хаттан күзен аерды да залга карады. Тынып калган залдагыларның йөзләрендә нәфрәткә дә, ачуга да охшаш бер яну чагыла иде. Аннары Әминә күз кырые белән генә икенче рәттәге Шәрәфкә карады. Шәрәфнең йөзен күрә алмады ул. Егет башын аска игән. Әминәнең күзләре бары тик аның кызарып янган колак яфракларын гына күрде. Барыгыз да хатны тыңладыгыз дип ялгап китте сүзен Әминә. Нәрсә дияр идегез сез бу хат турында? Берәү дә бер сүз дә әйтә алмыйча торды. Бу сүзсезлек ни әйтергә белмәүдән, яисә әйтер сүз таба алмаудан булмыйча, киресенчә, йөрәктә тулышканны ничек башлап китә алмаудан икәнен барсы да яхшы сизә иде. Шундый уртак бер кичереш иде бу. Бер генә, тик бер генә кеше бу хәлне төшенеп җитә алмыйча газапланды. Нәрсә бу? Ни өчен Әминә ул хатны укыды? Ачуыннан бер кабынды, бер сүнде Шәрәф. Мондый комедияны карап утыру түбәнлек булуын аңлатып чыгып китәргә дә уйлаган иде. Демонстратив чыгып китәргә. Ләкин шунда ук ул уен куып җибәрде. Булай эшләгәндә Әминәнең залга карап, әнә иптәшләр, шул качып баручы үзе була инде дип кычкырачагын уйлап шүрләде. Һәм шулай шүрләгән хәлендә аска караган килеш утыра бирде. Залдагы тынлык озакка бармады. Кемнеңдер әкрен генә әйткән сүзе ишетелде. Паразит язган бу хатны. Зал җиңелчә хәрәкәткә килде. Кемнәрдер нәрсәдер әйтте. Күрше-күршесенә нидер раслады. Аннары әйтерсең әлеге сүзнең дәвамын көткәндәй, зал тагы тынды. Бу сүз иясе урыныннан торды һәм бәхәсле мәсьәләне исбат иткән төсле сөйли башлады. Паразит диюемне коры сүгенү дип уйлый күрмәгез тагы. Берәүне дә сүгәргә уйлаганым юк. Клуб залы сүгенү урыны да түгел. Паразит дип үземчә мин аның чын исемен, ягъни кешелек сыйфатын әйтүем. Сез, доктор, кешене матурлаган сыйфатларны санап күрсәттегез. Мин дә сезнең сүзләргә кушып, кешене ямсезләгән сыйфат турында әйттем. Шул гына. Кем килешми икән, әйдә, сүзем юк. Минемчә эш килешү килешмәүдә түгел, диде телефонистка Мәрьям. Кешене күрмичә, белмичә торып, алай сразу гына кемлеген әйтеп булмый. Минемчә бу хатны язган кеше бик нык ялгыша. Ә безнең бурыч ялгышканны дөрес юлга бастыру. Аңар җавап хатында аңлатып язарга кирәк. Юк, тәти егет, син алай бик өстән үзмә. Сыер савучы, дуңгыз караучы, тавык чебеш үстерүче колхоз кызлары бүген сөт саву, каз үрдәк үстерү турында кайгыртып, синең үс башың бүтән булуы, тамагың тук булуы турында да кайгырталар. Ә сразу паразит дип язсак,
авыр булыр кешегә. Все-таки безнең кешелә ул. Минемчә, әле бу егет паразит булып җитмәгән. Безнең кеше булса да, отсталый кеше. Менә кем ул? Залдагылар гөр килеп кул чаптылар. Доктор, бер аңлашылмаган сүз булды. Нәрсә дигән әле? Әллә ниткән средасы ни була инде ул? Интеллект среда. Янәсе, син доктор икәнсең. Үзеңә тиң булырлык акыл ияләре кирәк сиңа. Хора син аны, үзенең акылы булды микән соң шул сүзләрне язганда? Шаркылдап көлделәр. Көлү тынгач, тагын бер тавыш ишетелде. Тагы бер сорау бар иде, доктор. Әйдә бир соравыңны. Безнең кеше дисез диюен. Ай-һай! Безнең кеше микән ул үзе? Зал тагы шаулап көлде. Әминә дә елмайды. Ләкин ул, Шәрәф күреп алуыннан яхшысынмыйча, шунда ук җитди төс ясады. Хәер, бу минутта Шәрәф күзенә Әминә күренерлек түгел иде. Әминәне икенче нәрсә борчыды. Тыңлаучылар хат иясен бу тикле шәфкатьсез хөкем итәрләр дип уена да китермәгән иде ул. Эш көтмәгәнчә килеп чыкты. Шуңа күрә Әминә Шәрәф өчен борчылды. Шул ук вакытта күңеленең кайсыдыр бер почмагында җиңеп чыгучы куанычына охшаш бер тойгы үсүен дә сизде ул. Үз фикерләренең тантанасын, мондый тантанага алып килгән зал тулы фикердәшләрен күреп куанды Әминә. Ләкин Әминә егылганны кыйнарга теләмәде. Безнең кеше ул, иптәшләр. Мин аны яхшы беләм. Бик сәләтле һәм белемле яшь кадр. Тик сез әйткәнчә, кешене ямсызлый торган шир ябышкан үзенә. Анысы да бетәр әле. Ярыйла бетсә. Кибәк төсле коммунизмга үтеп кермәгәе бер пьесадагыча, дип кычкырды тагы берсе. Кермәс, без бит коммунизмга яңа тормыш аша барабыз. Тормыш өйрәтер үзен. Менә сез, докторлар, шундый ширгә каршы берәр дару уйлап табасыгыз калган, диде бер механизатор. Зал гөрләп көлде. Зал көлеп туктагач, Әминә җавабын бирде. Уйлап табасы калмаган. Андый дару күптән табылган. Бик әйбәт дару. Тәнкыйть диләр үзен. Әминәнең сүзләренә Мадрид ялгап әйтте. Шундый әйбәт ул, егетләр. Әгәр шул дару белән бер компресслап алсаң, сразу терелтә. Залдагылар тагын шаркылдап көлделәр. Шәрәф кенә көлә алмады. Аның бер дә булай хурланганы юк иде. Ул бу кичәне үч алу, аны мыскыллау өчен юри оештырылган дип уйлады. Кем оештырган дигән? Әминә. Хыялында кадерләп саклаган кешесенең шулай эшләргә күңеле барыр дип ул башына да китерә алмас иде. Һич. Залдагылар да аның кем булуын беләләр, әлбәттә. Бер компания. Теге бер җан киеге нәрсә дип бит әле? Отсталый кеше ди. Һәм монысы компресслап алсаң имеш. Янәсе, медицинаны белә. Передовой егет янәсе. Шәрәфнең ачуы кайнады. Аның күңелендә үч алу теләге. Бер Әминәдән генә түгел, әмнә шушы ыржаеп көлеп утырган залдагыларның барысыннан да үч алу теләге кабынды. Кичәдәгеләр адресына карата бер генә сүз әйтеп чыгып китәргә дигән уй килде башына. Күрерләр кемнең отсталыйлыгын. Ләкин бу уеннан тиз кайтты. Нәрсәдер тотты аны. Ярыйла аның мондый хәрәкәтен дөрес аңласалар. Әгәр дә инде хурланып чыгып китте дип уйласалар, уйлап кына калмыйча, җиңүчеләрдәй тантана итсәләр. Юк, Шәрәф барысына риза. Барысына да. Тик хурлануын гына сизеп алмасыннар аның. Тыныч булырга, мөмкин кадәр тыныч күренергә кирәк. Әйе, тыныч күренергә кирәк. Әминә докладын йомгаклады. Кешене матурлаган, бизәгән һәм киресенчә ямсызләгән сыйфатлар турында бер сөйләшү белән генә чикләнеп калсак, ялгышкан булыр идек, иптәшләр. Бу әйткән фикере белән тыңлаучыларның килешү-килешмәүләрен белергә теләп, Әминә залга карады.
Һәм шул чакны аның күзләре Шәрәф күзләре белән очрашты. Шәрәфнең йөзендә теләктәшлек елмаюын күрә түгелме соң? Әйе. Шәрәф аның фикерен хуплап, башы белән кага. Әминәгә җиңел булып китте. Һәм ул җаваплы операцияны уңышлы башкарып чыгучы хирургтай эчке шатлыгының көчен сизә-сизә соңгы сүзләрен әйтте. Докладымны атаклы педагог Макаренко фикерләре белән бетерәсем килә. Кызларга да, малайларга да һәр яшәгән көнең өчен, хисләрең, уй-фикерләрең өчен җаваплылык турында сөйләргә кирәк. Чөнки барысы өчен дә тормыш белән түләргә туры килә. Аннары бу турыда бер-ике тапкыр гына сөйләп тә калмыйча, көндәлек тәрбия алып барырга кирәк. Безнең алда, дуслар, әнә шундый уртак бурыч тора, һәм без сезнең белән бу бурычны уңышлы үтәрбез дип ышаныч белән сүземне бетерергә рөхсәт итегез. Кичә бетте. Залдагылар әле һаман да булса сөйләшүне дәвам иттереп, үзара бәхәсләшә тарала башладылар. Яшьләрнең күбесе сәхнәгә, Әминә янына ашыкты. Кичәнең уңышлы үтүенә барысыннан да күбрәк шатланган Мадрид, менә нинди әйбәт докладчы да икәнсең, булай булгач яшибез дип, Әминәнең кулын кысты. Киләсе доклад бәхет турында булса икән, диде Мәрьям. Рифгать Мәрьямнең бу тәкъдимен хуплады, һәм әгәр шундый сөйләшү була калса, үзенең беренче булып чыгыш ясаячагын вәгъдә итте. Рифгатьнең дәртләнеп әйтүенә Фәния төрттереп алды. Казаннан иретеп кайтарганнардыр шул. Мондый киная бик тә кәефенә килде күрәсең. Баһау клуб стеналарын дер селкетеп хахылдап көлде. Әминә үзе бу күңелле дуслар арасында булса да, уе башкада иде аның. Гарифулланың үткен күзләре кызның эчке хәлен тиз шәйләде. Карагыз әле, егетләр. Доктор арыгандыр. Калганын иртәгә сөйләшерсез. Кешегә кайтырга бирегез, диде ул. Әминә Гарифулла сүзләренә кушылды. Әйе, алары турында иртәгә сөйләшербез, дуслар. Хәзер мин ашыгам. Ул янында басып торган Фәнияне култыклап алды да ишеккә таба атлады. Калганнар да иярделәр. Гарифулла да иярде. Тик ул Әминәнең ни өчен булай ашыкканын белә алмыйча йөдәде. Әллә затып бармасыннар дип юри әйттем икән. Клуб ишеге алдында Шәрәф басып тора иде. Докладыңны бик ошаттылар ахрысы. Җибәрергә дә теләмиләр үзеңне, диде ул Әминәне үзе беренче каршылап. Син ошаттыңмы? Ошатмыйча. Чынлапмы, Шәрәф? Бу сорауга Шәрәф сорау белән җавап бирде. Кул чабуымны күрмәдеңмени? Өчесе дә көлешеп алдылар. Менә таныш бул. Минем иң яраткан дусларымның берсе бу. Фәния. Унны бетерә. Бик шат. Шәрәф Фәниягә кул биреп күреште. Унны тәмамлагач кая? Бөтен классыбыз белән колхозыбыз фермасына дип торабыз. Фәния сүзне озынга сузып тормады. Ярый, хушыгыз, миңа кайтырга вакыт, диде дә йөгереп китеп тә барды. Ике дус үзләре генә калгач, бер кадәр вакыт сөйләшер сүз таба алмыйча бардылар. Моның төп сәбәбен икесе дә яхшы белә иде. Әминә түзмәде, сүз башлап карады. Әллә үпкәләгән инде? Үпкәләгән? Ни өчен? Докладымда... Аны әйтәсеңмени? Докладың әйбәт чыкты иш. Массыга да ошады. Оста түзегәнсең. Хат авторын сәхнәгә бастырып, жанлы иллюстрация да ясаган булсаң, тагы да шәп буласы икән. Янәсе, менә ул иптәшләр, күрегез, паразит һәм отсталый кеше нинди була. Әминә тагын сүзсез калды. Бик әрнеп әйткән кебек ишетелде аңа бу киная. Тик син докладыңның ахырына кадәр объектив була алмадың, дип дәвам итте Шәрәф. Сиңа ул паразитның барлык эшләрен тик бер теләктән, кызны бәхетле итү теләгеннән чыгып эшлим дип ялгышуын да әйтергә кирәк булган. Әминә дусларча йомшак итеп әйтте. Ялгышу дисең икән,
Бик тә яхшы. Бик үк яхшы түгел икән шул, дип бүлде аны Шәрәф. Мин бит монда килгәндә дә бу тикле ялгышырмын дип башыма да китермәдем. Мин сине башкача уйлыйдыр идем. Мин сине мондый эшләргә сәләтле булырсың димәгән идем. Менә ни хәтле ялгышканмын мин. Мин дә мин. Син, Шәрәф, гел үзеңне генә беләсең дә үзеңне генә күрәсең. Минемчә, шул синең ялгышың. Һәр кем синең кебек түгел инде анысы. Инсан хатасыз булмас диләр бит. Ә син әйт, ялгышларымны күрәсең икән? Туры үземә әйт. Дуслыкны мин шулай аңлыйм. Анысын инде син икенче докладыңда әнә фәнияләргә сөйләрсең. Әминә бердән кабынды. Ну, Шәрәф, монысы инде... Шәрәф айруча бер тынычлык белән аны бүлде. Ярый, ярый. Әйттем исә кайттым. Бәхәсләшергә соң хәзер. Машина да көтә әнә. Гафу ит, миңа китәргә вакыт. Сүзләр шуның белән киселде. Алар медпункт ишеге алдына якынлаштылар. Монда чынлап та машина көтеп тора иде. Хушыгыз. Гафу итегез мин жүләрне, диде Шәрәф кулында бирмичә. Аннары ул барып машинага утырды. Кабина ишегенең шап итеп ябылган тавышы ишетелде. Бердәм кабынган фаралардан караңгы авыл урамына сузылган якты тасмалар Әминәнең яшькә мөлдерәгән күзләренә зур сары таплар кебек булып күренделәр. Әминә тиз-тиз өстенә киеп урамга чыкты. Телеграммаларны авылдан район почтасына телефон аркылы тапшырып та була иде. Әминә колхоз радиоузелына керде һәм Мәрьям белән алар телефон аркылы район почтасының телеграфчысына Шәрәфкә язылган Яңа ел телеграммасының текстын тапшырдылар. Яңа ел белән котлыйм сине, дускай. Узганнар узган елда калсын. Артык бер дә кабатланмасын. Ташлытаулылар яңа елны ел сайын ике урында каршылыйлар. Яшьрәкләр клубта, олылар мәктәптә. Бу юлы да шулай булды. Әминә икесенә дә чакырылган иде. Ул башта клубта аралашты. Аннары кайтышлый мәктәпкә дә сугылды. Бик кызык булды бу. Мәктәпкә килеп керүе Кремль чаңының яңа елга суккан вакытына туры килгәч, аны бәйрәм залына Кыш бабайга ертеп керттеләр. Янәсе, күрегезче, Кыш бабай безгә нинди кар кызын алып килә. Ялгызлыкның нәрсә икәнен Әминә моңарчы белгәне дә, кичереп күргәне дә юк иде әле. Мәктәп партасы артында узган бала чак, аннары яшьлек шуклыгына бай институт еллары. Институттан кайтып кергәндә, аяк тавышыннан танып, бусагада ук елмаеп каршы алган әнисе, кичке чәй янында мавыктыргыч сөйләве белән сихерләгән әкият телле әтисе, киносына, театрына барса да, бакчасына я Идел буена төшсә дә, янында гел юлдаш булган якын дусты. Әле менә шушы Ташлытауга килеп төшкәч тә, айга якын вакыт Зарифулла абыйсы өендә, әнисе яшендәге Гайникамал апасы янында ишек алды ыгы-зыгысын күреп, каз үрдәк тавышын ишетеп яшәүенең язып та, сөйләп тә аңлата алмаслык үзенә күрә бер яме, барысы да Әминә өчен ялгызы яши башлагач, кабатланмас төш кебек кенә булып калды. Бер ай инде менә Әминә яңа квартирда ялгызы яши. Яңа ел алды кичә. Эшеннән бушап бүлмәсенә керүенә Әминәгә әллә нишләп яман су булып китте. Әллә инде бүлмәдәге куера барган эңгер-меңгерме? Әллә инде җанлы эш сәгатьләре уздырып та ялгыз калуыннанмы? Әллә югыйсә туган өен, әти-әнисен сагынып юксынуыннанмы? Кыскасы, нәрсәдән булса да булды. Әминә шушы көнгә җитеп, үзен бер дә бу тикле күңелсез хис итмәгән иде. Кызның мондый сагышы читтән күзәтүчегә айруча күренерлек иде. Һәм моны әлбәттә инде беренче булып Бәнат апа күреп өлгерде. Баштарак ул докторның бу хәлен
эшләп барганлыктан дип уйлаган иде. Көндәге гадәт буенча чәйгә чакырып та, Әминәнең эчәсем килми дип теләр-теләмәс әйтүеннән авырмый микән дигән шиккә дә батты. Шулай уйлана шикләнә, Әминә бүлмәсе ягына колак салып торды ул. Шылт иткән тавыш та ишетмәгәч, чын-чынлап борчылды. Әминәне бер дә мондай хәлдә күрергә туры килгәне юк иде әле аңа. Ярамый булай. Тикмәгә түгел бу. Кызның күңелендә нәрсә булса да бар. Бәнат апа Әминә бүлмәсенең ишегенә килде. Чак кына тыңлап торды. Бер тавыш та ишетелмәде. Бу тагы сагаерга мәҗбүр итте аны. Доктор, эштән җиңелчә хәрәкәт, аннары әкрен тавыш ишетелде. Бәнат апа, сезме? Кирегез. Бәнат бүлмәгә керде. Керә-керүенә ул Әминәнең кызарган күзләреннән аның хәзерге хәлен абайласа да, сиздермәде. Әллә нишләп күңелсез күрендең бүген, доктор? Исмазар тимәгәндер ич. Мичне вакытында япкан кебек тә булган идем. Юк, былай гына арыганмын күрәсең. Ни өчен күзе яшьләнде икән бу кызның дип уйлап куйды Бәнат апа. Ни кадәр генә уйласа да, Әминәнең күзенә яшь чыгарган сәбәпне белергә теләсә дә, белә алмады. Әминә арымаган иде. Киресенчә, ул бүген бигрәк тә менә хәзергедә йөрәкне өзгән сәгатьләрдә ялгызы калмас өчен төн буе эшләп чыгарга да риза. Авыл халкына әйтеп тә, әйттереп тә куйган. Көнме, төнме, нинди генә вакыт булмасын, доктор бүлмәсе ишеген шакудан бер дә тартынмаска. Әле менә хәзердә ул ишеген шакып керүче Бәнат апага шул тикле сөенде, әйтерсең кайгысы җиңеләйгән төсле булды. Әмма шулай да йөрәгендәге сызлануын яшерде ул. Әминә бүген Шәрәфне хәтерләде. Хәтерләүе булды, йөрәгендә үзен сиздереп, иске яра ачылды. Шәрәф белән дуслык бетте, онытылды дип уйлаган иде Әминә. Ә ул Әминә уйлаганча бик алай ансат кына бетми дә, онытылмый да икән. Киресенчә, йөрәктә яра булып кала икән. Мондай йөрәк ярасын доктор трубкасы белән тыңлап та, рентген нурларына яктыртып та күреп булмый шул. Мондай ярага дучар булган кеше аның йөрәкне телү, бәгырне өзү көчен үзе генә белә, үзе генә сизә. Әминәнең күзендәге Бәнат апа күргән яшьне дә әнә шул йөрәк ярасы китереп чыгарды. Әминә беренче кат Шәрәфне хәтерләде бүген. Юк, бу андый-мондый хәтерләү түгел иде. Бу хәтерләүдә Шәрәф Әминәгә күңелсез рәнҗетелгән иске дустай булып күренде. Теге вакытны җыелышта хур итеп дөрес эшләдеме соң ул? Югыйсә, Шәрәф кул биреп саубуллашмыйча китеп бармас иде. Димәк, ул моны гаеп итеп карамаган. Үзе дә әйткән иде бит әле. Оныт син барысында дип. Шулай ук усаллык саклый алырлык шәфкатьсез җан булды микән ни Әминә? Нәрсәдән бу булай соң? Бәнат апаның Әминәне якын иткәнгәме инде, әллә кайгысын җиңеләйтү теләгеннәнме? Белмәмешкә салышып, кызның кичерешләреннән читтә каласы килмәде. Әллә сагынасыңмы, доктор? Дип сорады ул. Әйе, Әминә сагына иде. Тик ул үзенең бу сагынуы башкалардан түгел, хәтта үзеннән дә яшерерлек тирәнлектә дип уйлый иде бит әле. Шуңа ахрысы, Бәнат апаның мондый сорауы кызны сагаерга мәҗбүр итте. Ник алай дисез, Бәнат апа? Күреп торам, доктор. Сагыну, әгәр ул чын булса, кешенең йөзенә чыга. Әминәнең дә сагынуы аның йөзенә чыккан күрәсең. Димәк, аның сагынуы чын? Тол хатында кызның йөзендәге сагыну сагышын тиз күрде. Хәзер инде ул кызның йөрәк серендә сиземли ахрысы. Сезнең яшьтә, доктор, ни эшләсәң дә килешә. Сагынасың да,
Сагынып үзгәләнәсең дә. Тере җан иясен түгел, үлгәнен дә өзелеп сагынасың икән әле аның. Бәнат апа сүзен әйтеп бетермичә бер уфтанды. Аннары бармак очы белән күз төбен сөрткәндәй итте. Мәрхүм мин Сафам белән 25 ел гөрләп тормыш иттек. Бигрәк тә сабыр холыклы кеше җаным. Бер сүз әйтмәс. Башын иәр дә, гаепле бала кебек тик утырыр ие. Мин үзем бераз тынгысыз җаныем. Вакыт узгач кына беләсең икән үзеңне. Әрләп ташлаган чагымда, бер дә хаксызга кимсетеп куйган чагымда, тыныч кына ашын ашарга бирмәгән көннәремдә булмады түгел. Булды. Гаделлек яратайым мискенем. Син дия торган ие. Бәнат теләсәң нишлә? Теләсәң нинди сүз әйт. Түлке әйткәнең гадел булсын ди торган ие. Шуннан берәр эшмазар чыгып, 5-10 көнгә читкә китсә, янына очып барырлык булып сагына торган идем үзен алтынымны. Хәзердә менә исемә төшкән саен йөрәгем сызлап куя. Артык сүз әйтеп рәнҗетмәдем микән? Мәгънәсез гаепләр тагып кимсетмәдем микән? Дип уйлыйм да, күзләремә яшь килә. Шуннан соң, юк, рәнҗи торган кеше түгел юл. Әйбәт кешеләр алар барысын да аңлыйлар дип үз-үземне юаткач, азрак җиңел булып китә. Дөнья шулай бит ул, доктор. Сада бер хатынның шушы миченнән җылы бөркеп торган бүлмәдә эчке моң белән салмак кына хикәяләп утыруы Әминәнең йөрәк сызлавын баса төште. Ул әкрен-әкрен үз хәленә кайтты. Әле генә газаплаган эч пошыргыч ялгызлык хисе тарала башлады. Яңадан якты теләкләре уянды. Шул якты теләкләре Әминәне бердән район почтасына өндәде. Хәзер үк 1 минутта соңламыйча яңа ел телеграммасын җибәрергә кирәк. Ничек ул моны баштарак уйламады әле? Кичә әти-әнисен котлап телеграмма биргәндә, нигә инде Шәрәфкә дә җибәрмәгән? Кичә иде шул ул. Кичә үпкәләүләрнең көче зур иде әле. Аларны кинәт кузгалып та, кинәт басылган баш авыртуы кебек уздырып җибәрергә кирәк булган. Хәзер ул бераз узды ахрысы. Узган икән. Тизрәк бар да, кичәге үпкәләүләрне юып ташла. Кичәге дә калсын. Яңа елга үтеп кермәсен. Бар. Югыйсә булай уйланып торсаң, Шәрифнең үзеннән телеграмма килеп төшәр дә, соңга калырсың. Ә соңлаган телеграмма рәсми җавапка әйләнеп кала ул. Әминә тиз-тиз өстенә киеп урамга чыкты. Телеграммаларны авылдан район почтасына телефон аркылы тапшырып та була иде. Әминә колхоз радиоузелына керде һәм Мәрьям белән алар телефон аркылы район почтасының телеграфчысына Шәрәфкә язылган яңа ел телеграммасының текстын тапшырдылар. Яңа ел белән котлыйм сине, дускай. Узганнар узган елда калсын. Артык бер дә кабатланмасын. Ташлытаулылар яңа елны ел сайын 2 урында каршылыйлар. Яшьрәкләр клубта, олылар мәктәптә. Бу юлы да шулай булды. Әминә икесенә дә чакырылган иде. Ул башта клубта аралашты. Аннары кайтышлый мәктәпкә дә сугылды. Бик кызык булды бу. Мәктәпкә килеп керүе Кремль чаңының яңа елга суккан вакытына туры килгәч, аны бәйрәм залына Кыш бабайга йөртеп керттеләр. Янәсе, күрегезче, Кыш бабай безгә нинди кар кызын алып килә. Күңелле узды яңа елны каршылау кичәсе. Сәгать 2дә генә таралыштылар. Әминә кайтырга чыкты. Тышта бар төшне аппак ясап кар ява. Очкан кар тузынып буранга әйләнергә чамалый. Күңелле кичәдән бик риза булып кайткан Әминә Бәнат апасы мичен ягып җылытып куйган бүлмәсенә керде дә, бер нигә карамастан шишенеп урынына ятты. Кыз арып талган башын ястыкка куюына йоклап та китте.
Ләкин йокы озакка бармады. Әминә куркынып уянды. Урам яктан капка каккан төсле дә, ишек шакыган кебек тә тавыш ишетелә. Әминә йокылы баштан тавышны тиз тотып ала алмый азапланды. Бер тыңласаң, бик якында, шушында ишектә генә төсле. Аннары кинәт әллә кая китеп улага. Әминә лампасын, шырпысын, сәгатен караваты янындагы урындыкка куеп яткан иде. Җылы урыныннан төшмичә, терсәк очларына гына таянып шырпы яндыргач, сәгатенә карады. 4 туларга 10 минут. Бигрәк вакытсыз чак икән. Менә тавыш тагы якыная һәм баягыдан да көчле яңгырый. Әминә тез башларына күтәрелеп, ишек алдын күрер өчен тәрәзәгә үрелде. Берни күрерлек түгел. Бар җир аппак. Үкереп бураган буран тәрәзәгә кертигән. Утынлыкның ишеге әллә ябылмыйча калган инде. Әллә ябылып та җил кайрып ачканмы, бер туктаусыз шак-ташык сугылып бәрелә. Имырҗасында җил улый. Аз гына югалып торганнан соң әлеге тавыш бердән көчәя һәм бу юлы инде ишек каккан тавыш белән бергә кемнеңдер ярсып «Доктор апа!» дип кычкыруы да ишетелә. Әминә бик ачык ишетә моны. Ул караватыннан сикереп төшә дә, өстенә пальтосын ләктереп караңгы булдырга чыга. Һәм ишеккә килә. Кем ул? Ачыгыз инде, доктор апа! Бала тавышы. Бик сызланып йөрәктән чыккан бала тавышы. Әминә уйлап нитеп тә тормастан ишекнең аркылыга куелган билагачын ала һәм ишекне ачкан арада эчкә кар тузаны белән бергә карга баткан бер малайның керүен күрә. Үзе дә эши башлаган Әминә малайны ияртеп бүлмәгә ашыга. Әйдә, кем син? Нәрсә булды? Бүлмәгә кереп лампа кабызгач кына Әминә ишек төбендә елап торган баланы күрә. Нәрсә бар? Ник елыйсың? Әни үлә. Шу, еламыйча гына сөйлә. Хәер, бу бала белән әллә ни сөйләшеп торуның файдасы юк хәзер. Әминә ашык-пышык киенә. Киенгән арада беренче ярдәм кирәк яракларын җыештырырга да өлгерә. Бу эшләрнең барысы да искиткеч тизлектә башкарыла. Хәтта барып керү белән беренче күреләчәк чараны укол өчен мамыкка төреп бер ампулы камфора белән шприц та әзерләп куя. Әйдә. Алар ашык-пышык караңгы булдырга, аннан урамга чыгалар. Биредә сөйләшү түгел күз ачар хәлдә калмаган. Әйдә, син алдан бар, адашмыйк, ди Әминә балага. Алар кырт йыра-йыра атлап китәләр. Әминә тәбәнәк ишекнең тоткасын табып ачып эчкә керә. Керә-керүенә ул мич кырыендагы җиделе лампадан төшкән зәгыйфь яктылыкта тулгак тотып ыңгырашып яткан Хәтимәне күрә. Бар, тиз генә бана тапаңны чакыр. Доктор чакыра диген. Бала чыгып китәргә ашыга. Керосинкагыз кайда? Бала кирәк нәрсәнең барысында күз ачып йому тизлегендә күрсәтеп биргәч, чыгып китә. Бу чагында инде керосинкага җылыныр өчен табак белән су куелган, Әминә исә кулларын әзерли иде. Буранлы төннең нәкъ шушы вакытсыз сәгатьләрендә Ташлытау радиозелында телефон шалтырады. Төнге дежурда йоклап ятучы Мәрьям сискәнеп уянды. Кем булды икән? Бигрәк вакытсыз шалтыраталар. Яңа ел таңы атып килүен хәтерләгәч кенә Мәрьям вакыйгага төшенгәндәй трубканы алды. Тыңлыйм. Әйе, Ташлытау. Рәхмәт. Сине дә яңа ел белән. Кем бу? Зиннурмы? Кыланчык. Таң тишегеннән уятып кутламасаң кача дип белдеңме? Нәрсә? Нәрсә? Каян килгән? Качырмам дигән була тагы. Кем бармы дисең? Доктор? Бар. Бар, Әминә Саттарова. Телеграмма дисеңме? Давай. Иртә торуына куандырыйк әле бер үзен. Әйдә, диктуй. Мәрьям карандаш кагаз алып район телеграфыннан тапшырылган текстны язарга кереште. Казаннан. Тапшырылсын 1 январь көнне иртә белән. Ташлытау врач пунктына Әминә Саттаровага. Нәрсә? Тагы бер кат әйт. Ишетәм дә бит. Әллә нәрсә бу? Аңлашылмый.
Сез дуслык кадерен белә торган кеше түгел икәнсез? Безнең арада барысы да бетте. Шәрәф, аңлашылмый мондый текст. Түгел дигәне ялгыш түгелме? Ничек итеп инде кешегә шундый телеграмма бирергә? Юк, мин принимать итмим мондыйны. Яңадан Казанны ал да тикшер. Ялгыш язмаганнармы? Әйт, Ташлытау телефонисткасы, мин мондый текстны кабул итмим, яңа ел телеграммасы мондый булмый дип әйтә диген. Бер сәгатьтән район телеграфы тагы шалтыратты. Һәм текстның нәкъ бая тапшырганча булуын раслады. Тагын район телеграфы дежурные белән Ташлытау телефонисткасы арасында бәхәс купты. Берсе: "Тапшыр, син службадагы кеше бит. Кеше телеграммасында эшең булмасын", дип кычкырды. Икенчесе: "Мин мондый телеграмманы тапшыра алмыйм. Докторыбызның нинди әйбәт кеше булуын белсәң, үзеңнең дә яңа ел көнне аңа андый яла ябарга телең бармас иде", диде. "Нишләп яла ябу булсын? Аңламыйсың син, кызый. Йөрәк хәлләре пахнет монда. Бер кыбырсыгы язгандыр әле. Зинур, давай, малай, тапшырмыйк мондый күңелсез телеграмманы. Их, син безнең докторны белмисең. Әгәр белсәң." Кыскасы, берсе алай, берсе булай диде. Текст тагы бер кат тикшерелеп, расланып беткәндә, таң атып, тирә-як яктыра башлаган иде инде. Хәтимә малай тапты. Тапкан ана өчен генә түгел, таптыручы врач өчен дә шатлык китерде бу бала. Яшь докторның кулында туган беренче җан иясе иде бу. "Мә, ал улыңны, яңа елның беренче кешесен", диде Әминә. Күзләрен үтерсәгез дә ачмыйм дигән төсле кысып йомудан кызарып бүртенеп, көчәнә, иреннәрен бетергәли име изләп дулашкан бала, биләүгә биләнеп әнисе куенына кергәч, үз әниемме соң бу дигән төсле күз ярыгын гына ачып караганда итте дә, ана җылысы рәхәтендә эреп йоклап та китте. "Ашатыр вакыты җиткәндә килеп китәрмен әле", диде Әминә. "Хәзер икегез дә бай-бай." "Рәхмәт инде, доктор җаным. Бик курыккан идем. Үләм дип торам. Әтиебез дә өйдә юк чагы." Әминә Бәнат апага авыру янында бераз калырга кушып чыгып китте. Менә ул аңа якын да, үз дә булып күренгән авыл урамы буйлап бара. Бу хәтле зур шатлык алып килер бу яңа ел дип, Әминә уена да китермәгән иде. Юлда Әминәгә әледән-әле авыл кешеләре очрады. "Яңа ел белән, доктор. Яңа елыгыз котлы булсын, доктор. Яңа ел чәенә рәхим итегез, доктор." Әминә ашыга атлый. Күңеле тарта. Бик тарта аны күңеле. Әлбәттә, өендә аны тагы да зур шатлык көтә. Төн буена нинди генә хәлләрнең булмавы мөмкин. Әнә Мәрьям кайтып килә. Дежурда булган күрәсең. Белсә ул гына белә инде. Авылга килгән телеграмманы башлап ул кабул итә бит. Мәрьям Әминәне ерактан ук котлап каршылады. "Яңа ел белән, доктор. Сезне дә яңа ел белән. Кайдан булай бик иртәләп?" "Бәби тудырышып кайтам." Мондый күңелле хәбәрне ишеткән Мәрьям урамны яңгыратып кычкырды. "И, апайым, чынлап та котларлыгы бар икән." Бар, диде Әминә. Ләкин аның үзенең дә телефончы кыздан шатлыклы хәбәр ишетәсе килә иде. "Үзеңдә нинди хәлләр барсың?" Мәрьям ялганы тотылудан курыккан төсле Әминәнең күзләренә карамыйча әйтте. "Ул бу юк, безнең эшне беләсең инде. Төнне йоклап уздырдым." Шуннан соң алар үз юлларына китеп бардылар. "Әйтәм микән? Үлсәм дә әйтмим. Шундый телеграмма тапшырып куанычын бозарга дурак түгел мин", диде үз алдына сөйләнеп кайтты Мәрьям. Хәзер инде Әминә дә өенә кайтып керергә ашыкмады. Хәйран бер кышкы йомшак иртә иде. Кояш нурларында җемелдәшкән кар тузаннары күзне чагылдыра. Эх,
Бер көнге чанасы белән Мадрид килеп чыксын иде хәзер. Шулай уйларга да өлгермәде, янәшә урам чатыннан шаугыр килеп кар туздырып трактор артында чаналарга тиялешкән яшьләр күренде. Киртәләр тиялгән алдагы чаналарның берсендә Баһау, икенчесендә Рифгать, ат чабышкандагы кебек, дилбегәләрен баш очларында әйләндереп сызгыралар. Арткы чанада кызлар, егетләр, араларында Мадрид та бар. Яшьләр Әминәне күрүгә "Яңа ел котлы булсын, доктор" дип хор белән кычкырдылар. "Бу минем бригада", диде Мадрид. "Кар тотарга барабыз. Язын бик кирәк әйбер ул безнең өчен", дип истәде Фәния. "Мороженыйдан да кадерле", диде кемдер. Калганнары шаркылдашып көлделәр. Чаналарга җигелгән атлар мондый шау-шудан колакларын чикрәйтеп, кар туздыра чабып киттеләр. Бу күңелле күренеш Әминәгә килер язны хәтерләтте. Әллә инде зур хезмәт юлына аяк басканда беренче каршылаячак язы булгангамы? Әллә инде бу яңа ел иртәсе шундый якты, кояшлы булып тугангамы? Киләсе яз бик матур булыр төсле. Һәм бу январь иртәсе шул киләсе язның беренче көнедәй иркен дә, якты да булып күренде Әминәгә. Гөлчәчәк Хафизова укыды.